Сәлем дусларым. Бүгінгі геройларыбыз Қазанның Вознесение бистесінде шушайда яшилер. Идегіз. Ижады ғайла Булат Байрамов һәм Ләйсән Гимаевалар. Бүгін біздің білен. Сәлем. Қош келесің. Сәмсіз. Әйді. Нәрсе ойлап отырасың, Булат? Сенің әдембірен хауа деген тапшырын ойлап едіңіз. Хауа ма бар анда, мәселен бір мәшет есімі хауа бар. Хауа. Әлі воздух ма десің? Воздух. Әдем. Әдемге метем хауасы, яғни қатына хауа қалдыра ма? Ешерге. Аның янда хауа бұлдыра ма, yok ма деген көбет. Сенің өзіңе нешексің? Ләйсән хауа қалдыра ма сеңа? Жетерлік, исән бит әлі яшейм. Сен хәзер өзіңне ақыллырак, зирәгрәк деп ойлайсың. Шынап та яш барған сайы, ойлай башлайсың, bu нишәп шулай икән, нишәп монда булай икән дип. Һәм анализлыйсың үзеңнең үткәнеңне дә. Умма син нинди сорауларыңа җавап табасың килә? Юк, мәсәлән, мәхәббәт нәрсә ул? Белмим шул. Белмим шул. Син адәм белән хава дигән тапшырылып барасың, син белмисең. Мин белмәгәнгә күрәс. Ничек аңлатыр идең? Белмәгәнгә дә сездән сорыйм бит инде Булат. Нәрсә ул? ул? Син инде беренче ел гына сорамыйсың менә. Син бик күп парларны тикшерәсең шулай бит. Мәхәббәт ул эмоция. Сиңа кеше елмая, матур, сиңа шулай ук омтыласың дип әйтегеме? Синең уңай эмоция, син менә аны гына уйлыйсың. Ул сиңа начар сүзләр әйтеп ташлады. Кычкырды бу нәрсәләр булды монда, нәрсәләр. Мен белмим. Тормышыңны агулады сиңа. Син Теге мәхәббәт шундый үзгә. Шунда юкка айнча бай мәхәббәт ярату ул теге елларда. Анча ул вакытында юкка чыгарадан кинсең. Һәр вакытта да эмоциянең уңай булуын тырышыгыз диләр. Елмаеп җирсәң җиңелрәк, рәхәтрәк кешегә дә күңеллерәк. Мин уңайга синдә елмаясың бит. Менә эмоция. Ләйсән, белүемчә сезнең бәллер туй булды. Өйләнешкәнегезгә 15 ел. Менә шул вакытка яшьякларга дип алыйк кайтсак, нәрсәләр әйтер идең? Дөресен әйтсәм, менә кичә кияүгә чыккан кебек. Кичә кияүгә чыккан кебек. Ләкин инде эш бала бар, әйме? Ләкин эш бала бар, Аллага шөкер. Өйләнешкән чакта бурычка акча алып тордыңмы? Тегеннән акча алып, мондан акча алып, туй ясарга кирәк бит инде. Шулай итеп, сынатасы килми. Бик зурлап туй уздырдык инде без ул елны. Бурычка батып, кредит алып, ул кредитның алынганын инде туйның икенче көндә генә әйтте ул миңа. Ләйсәннең күзе маңгаена менде, син нәрсә нишләп әйтмәдең аны ди. Ярар, баш исән битмәдем нәрсә әле без. Түләп бетербез. Акча җитмәгән чакларда Булатны ачуланасың. Акча җитмәгән чак ул менә шулай әйтүләр, ул булды яшьрәк чагында. Беренче елларда бигрәк тә нишләргә белмисең, тегеләй итеп карыйсың, булай итеп карыйсың. Бала үстерергә акча кирәк, укытырга акча кирәк, кием алырга акча кирәк. Сәхнәгә инде әйткәндә юк, җыр алырга, сатып алырга акча кирәк. Акча җитмәгән чакта Ләйсән үзен ничек тота? Бар бит кешенең акчасы нәрсәләр әле йөрәгендә, бар кесәсендә ди. Менә йөрәгендә булса бик начар инде. Кеше акчагына әйтеп торса, аның күзендә күренә бит инде ул. Кешене бер-ике сөйләрсәң дә аңлашыла. Ул андый кеше түгел. Тырыша иде инде ул. Төннәрендә эшләргә бара иде. Мин аны шул вакытлардан ук беләм бит инде. Җир казырга бара иде ул Бауман урамында, ул вакытта подземный переход ясыйлар иде. Шул вакытларда эшләде. Киосклар буяп йөргән чакларын хәтерлим. Менә шулай тырышмасаң, беркемдә сиңа булышын китереп бирмәгән. Шуңа күрә барсында үзебез Һәр җирнең дә үз көе бар. Шәр белән тормыш күркәм. Тормышыбыз күркәм булсын. Арлап җирлек без иркәм. Бар дигәннәр булар диеп. Сыклансын башкаларда. Мин яфрак, син чәчәк булып, кибрәлик бакчаларда. Әйтәләр бит әле, гадәттә хатын-кыз үзенә өйләнәчәк ир-атны үзе сайлап ала диләр. Синең очрактан ничек булды? Хатын-кыз чынлап та үзе сайлый, кемгә кияүгә чыгасын. Менә миңа иң мөһиме тормышта шул гына кирәк иде. Ир кеше хатынын яратсын, хөрмәтләсен. Һәм ул шундый булып чыкты. Әйе. Син үзең хаксыз икәнлегеңне беләсең икән, туясың икән, син гафу итәргә тиешсең. Әгәр дә белән хаклы дип саныйсың икән, аңлатырга тиешсең. Ни өчен хаклысың син? Менә мин шайтырып аңлата аладыр инде. Хәзер безнең алай сезгә дә килгән юк дип әйтегез. Хатын-кызны ялатыр өчен аңа бер сүз җитә. Ә менә елаган хатын-кызны елмайтыр өчен нәрсә шибләсең? Авыр анда. Менә шуны шиблергә кирәк. Шуны авыррак инде. Шуңа елатмагыз, яме, ирләр елатмагыз.
Ләйсән, әни булу сиңа ничегрәк тәэсир итте? 3нче бала туганнан соң куркып калдыңмы? Беренче атналарда үземне беренче тапкыр әни булган кебек итеп хис Шаккаттым. Әйе. Зифа, сезгә бәбәй кирәк идеме соң? Әйе, мин бик нык аны көттем. Пеленкалар белән, подгузниклар белән мәшгуль ул барысы да яңадан беренче тапкыр кебек инде. Бу сине менә аратамы? Ай Аллам, буклы пеленкалар юасы бар. Әллә инде ой Аллам, ничек тәмле пеленкалар юасы бар дип йөрисең, ничегрәк хис итәсең? Ничегрәк кабул итәсең? Әлбәттә, чынлап әйт. Ул бит һәр әйберне ничек кабул итүдән тора. Баштарак элегрәк менә 2 генә бала чагында, 2 генә балам бар чагында мин уйлыйдым, мәйтәм бу хатын-кыз мәйтәм жүләр микән, эшләп ул 3нче баласын алып кайта микән. Башкаларны күреп инде. Мәйтәм аңа мәшәкать җитмиме, тормышта теге беренсе җитеп җитми микән. 2 балаң бар бит инде. Рәхәтләнеп яшәйме? Ләкин ул хатын-кыз буларак ничектер организм үзе сорый икән. Гадәттә бәби тапкан хатын-кызларны тазару куркыта. Сине дә бу куркыттымы? Бу курку минем бала көткәндә соңгы айларда килеп чыкты. Чөнки бик күпкә арттым. Дөресен әйтим, бер 18 кило җыйдым. Ничек ябыгырмы микән, ничек яңадан формага кайтырмы микән дигән уйлар бар иде. Син баланы имезәсең соң? Ничек имезмисең инде, ничек бутылкага гына өйрәтәсең? Имезе файдалы, имезе бик файдалы. Бигрәк тә төннәрен бала елап уяна, үз яныңа алып күкрәгеңә кысасың да, икәүләшеп йоклап китәсең. Бала да тыныч, үзең дә тыныч. Ничә яшькә кадәр имезергә уйлыйсың? Сөтем чаклага җитә, шул хәт имезергә уйлыйм. Гадәттә инде 2 кызы булган кеше әлбәттә 3нчегә малай көтә торгандыр. Син ничегрәк? Малай көттеңме, кызым? Күзләремә яшьләр килде. Чынлап әйтәм, күзләремә яшьләр килде. Мәйтәм, бәлки врач ялгышкандыр дип уйладым инде. Бәлки ул малайга әйләнер. Бәлки ул малайга да әйләнер дип әйтте. Әйе, врачым шундый иде. Тынычландыру түгел инде ул ничектер. Чынлап та мин генә түгел бит инде ул. Гомумән халыкта шундый фикер йөри. 2 баладан соң, 2 кыздан соң бигрәк тә ират кешегә малай кирәк дигән. Шуңа күрә мин ул турыда уйладым. Аннан соң инде төрле китаплар да укыштырдым инде мин кеше фикерләрендә тыңлап, мәйтәм 3 кыз. Бу бит инде тагын да яхшырак. Апаларына кыз кирәк. Әлбәттә. Әбиләргә кыз кирәк. Мин мәне инде кыз буласын белгәч бигрәк тә сөенде. Бәхетле кеше кыз таба Ләйсән. Шулай диләр. Һәм әле 3 кыз бала тапкан кеше җмахка керә диләр. Беләсең? Ансын ишеткән бар, кемдер әйтә, ир кеше җмахка керә, кемдер әйтә, хатын-кыз җмахка. Ikimiz de инде. Ikimiz de керәбез. Әлбәттә, ikimiz de. Ирсә Ходай. Бу дөньяда да җмахта яшисез. Теге дөньяда да җмахта яшисез. Әйе. 3 кыз бала тапкач. Булат нәрсә диде? Шалтыратып, сөйләшеп алдык та, барысы да яхшы булыр. Бик шатланды. Булат, шулай да Ләйсән тагын бер кыз булачак дигәч, нәрсә уйладың? Мин уйламадым. Мин беләдем кыз буласын. Син каян беләйдең? Мин төш күрдем. Ничек? Әле Ләйсән беренче УЗИга барганчы, безнең УЗИларга тиешле беренче кадәр декабрьнең ахырындамы? Мин инде ноябрьнең башында 2 тапкыр төш күрәм. Миңа ниндер кешеләр халаттан да түгелләр. Алар мин аны йөзләрендә бик ачык күрмим. Алып килеп ташым да яңа туган бала менә, мин теге валлахи дип әйтәм. Алып килеп дә менә синең кыз котлыйбыз дип. Мин кулыма алып, уянып китәсең. Бер булды ярар, бер кирдин. Мин әйтмим инде. Үземне уйлап җирем, Кыз була икән. Әйе, кыз була икән. Юк, ярар, нинди төш кирмәс инде кешегә. Анасын бер 2 шатна узды, тагын шундый. Нәкъ шундый ук төш кирә. Тагын бер 2 ират нашлай килделәр дә, уга тапшырдылар, синең кыз котлыйбыз диделәр. Аннан соң инде әйтергә булдым, 2 тапкыр төшәм Ләйсәнгә, сөйләдем бу төшне. Ярар, сөйләмәсәм әле. Ләйсәннән сорагыз, ул дәлилләп бирер. Әйттем шулай дип, әле абыйларга да әйттем. Кемдән туганнар сыйлар бит инде, әле бардыңыз барма. Мәйтәм әле УЗИга бармадык, мәйтәм төш күрдем, кыз дип. Әйтәләр бит әле, теге картайып тапкач дип әйтүем түгел. Хәзер инде менә окыл кергәч бала тапкач, баланы тагын да тәмлерәк була диләр. Әйе, дөрес. Уйлыйсыңмы шулай дип, тегеләрен белмичә дә калганмын икән тәмем дип. Дөрес. Бигрәк тә Беренчесе. чагыштырам беренче баланы һәм хәзер. Беренче балада чынлап та үзебезгә дә авыр булды.
Чөнки ул бала Сездә бала, ул да бала. Әйе, ул да бала, бездә бала. Ул бала елак булды. 5 айга хәтле, иртәнге 5-6-га хәтле елап чыга иде. Аның белән күргәннәрем минем, аның белән теге кичергән ниләр, эмоциялар. Ябыгып беттем үзем бергәләшеп елый идек без аның белән. Врачлар әйтә, врачка барам, әйтәм, бу бала төнлә дә йокламый, көндез дә йокламый. Бәлки аның берәр җире авыртадыр дип әйтә идем. Юк, бала еларга тиеш дип бурып кайтаралар иде. Бик елак булды. Ә бусы белән инде бусы тәмен белеп кенә үстерәбез. Күтәреп кенә йөрибез. Үзегез тыныч булгач, монсы да еламыйдыр. Мин дә шулай дип уйлыйм, әйе. Үзебез дә тыныч, чөнки бик көтелгән бала. Чөнки инде без аның алдыннан бер югалтуыбыз булган иде инде. Бу бала туганчы безнең бер балабыз төште. Бәлки анысы малай булгандыр. Шуңа күрә инде бу төпчегебез безгә бик кадерле. 4 айда төште. Бик борчылдым. Әле ул вакытларда концертларда куеп йөри идек. Шуңа күрә анда күрсәтмәдем инде. Тавышларым бетте. Кайгырып, борчылып, ул бит инде бик теге авыртулар да көчле булды. Шуңа күрә бик ниттек, бик борчылдык. Ләкин бер кешегә дә әйтеп, бер кешегә дә сөйләп йөрмәдек. Бәлки малай булгандыр дип уйлап утырасыңмы? Әйе, без инде аны шулай дип уйлыйбыз. Малай булгандыр дип уйлыйбыз. Ә син елап утырган чакта Булат үзен ничегрәк тота? Мин елаганда ул көлә. Ә ул чакта инде тынычландырды мине. Тынычландырды, аңлады. Гомумән ул миңа караганда сабыррак кеше, тынычрак кеше. Ә шулай да менә тагын бер бала алып кайтырга, малай булганчы тырышырга дигән уең бармы? Әйе, теге бик каты нәрсә диләр әле. Бик каты малай ителәгән. Әти кеше 8нче кызына Габдрахман дип исем кушты ди. Шундый теге мәзәк көтәсең әллә бездән. Минем уйлавымча җитәрдер. 3 кыз бик матур, нәкъ әкиятләрдәге эш кыз. Син кадер-хөрмәттә генә яшисең инде алайса Булат. Алла бирсә дип әйтәбез инде. Кадер-хөрмәттә, әгәр дә син дөрес тәрбия бирсәң, урнаштырсаң, ягъни инде кияүгә бирсәң моны, яхшы кияүгә дип әйтгән, яхшы егеткә, матур гаиләгә кияүгә бирсәң, идән менә баланы үстереп дөрестерә бирсәң, менә ул вакытта тынычлап калырга була. Игөрләп торга тиеш балалардан. Балалар белән кемдер бит әле бик хыялланып та берне дә таба алмый, шуңа күрә Әлбәттә, һәрбер хатын-кызга әни булырга ясый. һәрбер хатын-кызга да шул бәхетне тәярга ясый. Син бәхетем минем иң якыным, сөю уты салдым җаныма. Син булмасаң ничек яшәр идем, әлдә син бар әле янымда. Әлдә син бар әле, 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 әле. Менә бүгенге көндә Аллаһка шөкер, менә шундый матур өйдә яшисез. Бу өй Булатның хыялы идеме, әллә инде бу синең теләк булдымы? Без бит авыл балалары ничектер барыбер Ирек кирәк, ирек кирәк, җир кирәк. җир кирәк, һава кирәк. Булат, бу өйне үзең салдыңмы, әллә инде әзернегенә сатып алдыгызмы? Юк, әзернеген алдык. Мин төзүчегә бөтенләй ошамаган бит. Ишек алдына чыгасың, рәхәтләнеп балаларың уйнап йөри. Синең теге күп катлы йортта бит инде ул барыбер кеше-кешене белә, күрше-күршене белә. Бигрәк тә ял итеп булмый. Бизәнмичә Чыгып булмый. шортик киеп урамга чыгып киеп йөреп булмый. Коляска тип йөреп булмый. Шуңа күрә инде без Һәм әле һәр вакыт яхшы кәефтә дә булып булмый. юк, ансы Бигрәк бигрәк кеше белән дә һәр вакыт сөйләшәсе килми. бигрәк тә иҗат кешесе бит инде ул. Үзең генә буласы килә. Йокыда туймаган чаклар була шулай бит. Кемдер белән сөйләшеп тору сөйләшәсе килмәгән чакта була. Булат, син ничегрәк күз алдына китерәсең идеал хатын-кызны? Хатын-кыз идеалымы? Әйе. Андый бер буламы ни? Андай бер буламы ни? Юктыр ул андый бер. Ничек булырга тиеш ул?
эт тотучы кешеләр белән аралашкан бар ди, сөйләшәбез ди. Нигә эт тотасыз игездә? Артын ничек әйтеп менә гөр син кайтып керәсең гөр һәр вакыт нинди генә кем булмасын, 3 көнгә киттеңме син, 10 көнгәме? Әйе, ул сине гөр елмаеп каршы ала. 5 минутка чүп түгәргә чыгасың ди. Этең каман син әле инде бер 10 ел күрмәгән кебек йөгереп килеп каршы ала. Ничек яратмыйсың инде менә этне ди. Шуңа эт астырыбыз. Хатын-кыз шундый булырга тиеш. Хатын-кыз әйе шундый булырга тиеш. Кайтып керсә менә, елмаеп сине гел каршы алса, гел дип торса менә 5 минутка чыгып киткәндә дә. Яратмый. Игә кайтып кайтасы килеп торыр иде. Һәм гомумән өрмәсә име? Әйе. Кайрыгын булгап кына торса шулай. Мин хатын-кыз. Хатын-кыз күбрәк. Бик эмоциональ хатын-кыз. Бик усал хатын-кыз. Бу читтән алай күренмидер, ләкин мин бик усал. Чынлыкта усал. Чынлыкта усал мин әйе. Ул рәхәтләнеп талашып була торган кеше түгел ул. Мин ничектер кычкырынам, тузынып йөрим дә, ул я бер әйтеп сала, я бер кычкырып куя да, битте китте. Менә шулай. Ни өчен дә менә Ләйсәнгә әйләндең? Син аны Алла бу әйбәт хатын булыр мыгайын дип сайлап алдыңмы? Әлбәттә, Бары тик гашык булдыңмы? һәрбер ир хатын-кызын сайлыйдыр инде ул. Үзенең Һәрбер ират мин сайладым дип уйлый инде ул. Әйе. Уйлый, минем, мәсәлән, булачак балаларны әнисе итеп күрәсеңме? Мин аны беләдерем инде, бик тырыш икәнен, күп сөйләшми торганын. Мин яратмыйм күп сөйләшә торган хатын-кызларны. Гафу итегез, я. Әйе, күп сөйләшми, төшеләнми. Менә шундый теге бездә юк андый мимиләр теге. Ой, җимешем кадерлем бәгырем. Һәрхәлдә җырларда без аны җырласак та. Җырда да шаяртып кына җырлый. Бездә артык төшеләнгән кешеләрне без яратмыйбыз. Бик ул ничектер ясалма күренә. Шушы 15 ел яшәү дәверендә никләр чыктым микән бу малайга дигән чакларың булдымы? Булгалады. Хәзергә менә 15 елны алсам, хәзер безнең 15 ел яшәлгән. Шуның 5 елы 3кә бүлсәң 5-5 ел була. Шуның беренче 5 еллыгында безнең инде бик теге спорлар, әйткәлешәләр бик күп булды. Чөнки Булат ул бик шау-шулы компаниялар ярата торган кеше. Күп вакытын дуслары белән үткәрә иде. Миңа игътибар юк. Ул вакытта беренче бала туды бит, инде бала белән күбрәк мин вакытым үткәрәм. Булай да әйткәнемчә елак бала булды. Шул вакытларда инде миңа бик авыр иде. Без инде талашулар, әйткәлешүләр бик еш булды. Шул вакытта мин уйлап куйганым да бар иде. Әйтәм, бу гомер буе шундый ират булса, әйтәм, миңа бик авыр булачак икән дип. Ник чыктым? Ник чыктым, ник чыктым, нигә кирәк иде миңа мондый тормыш дип. Күчәбез икенче 5 еллыкка. Икенче 5 еллыкта инде икенче кызыбыз туды. Анда инде бераз гына Акыл керә башлады. Безнең инде Икебезгә дә? гаиләдә дин Барлыкка килде. барлыкка килде, әйе. Анда инде гомумән башка төрле була икән ул. Тынычлык урнаша башлады. Дин белән. Әйе. Һәм инде әкренләп бер-беребезне инде аңлый башладык. Кайсы бер нәрсәләргә күз йома башладым. Ул ишетми башлады минем бик күп теге әйткәннәрне. Кычкырганнар. Әйе, әйтәләр бит. Гаиләдә бәхетле булыр өчен ират шукрак, хатын-кыз сукыр яки кирсенчә булырга кирәк. Кайсы бер моментларда инде. Күрмәскә һәм ишетмәскә. Әйе, күрмәскә, ишетмәскә, бик күбен барысында күреп, барысында ишетеп бетерсәң, анда инде талашудан башың чыкмый. Ничек уйлыйсың? Ярый әле мин Ләйсәнгә әйләнгәнмен дип уйлыйсыңмы? Әллә инде кара әле бу Ләйсәнгә мин генә түзә алыр идем, ярый әле миңа кияүгә чыккан дип уйлыйсыңмы? Юк, әгәр дә 15 елга кайтсак, мин икедә уйламыйча кабаттан барып тик Ләйсәнгә әйләнер идем. Бернәрсә дә үзгәртмәс идем. Барыбер аны сайлар идем, аңа өйләнер идем. Һәм үзеңне бүтән шәрәк тотар идеңме? Бәлкем инде башкачарак тотар идем. Ничегрәк Аңа карата йомшаграк булар идем бераз гына. Мин булай карап торырга йомшак кеше. Барыбер мин башта киреләнеп маташтың инде син. Әйе. Мин боекма, син гаепле, мин матурма, синең эш. Сине иркәләп, назлап, сөеп яшәү минем эш. Сине иркәләп, назлап, сөеп яшәү минем эш.
Димәк, сез бәйрәмнәрдә шампан шәрәпләре эчеп, вино Юк. эчеп утырмыйсыз. Юк, безнең бәйрәмнәр инде күптән андый хәрәм Хәрәм эчемлекләр ризыклар белән, хәрәм ризыклар белән үтми, Аллаһка шөкер, әйбәт кенә тыныч кына үтә. Соклар эчеп, шәйләр эчеп. Әйе, ул бер караштан ул ничектер сәйрәк булып күренәдер бәлки кешегә. Хәзер бит инде аның заманасы да шундай, күп кеше дингә тартыла, күп кеше бигрәк тә яшьләр туйларда, менә шундый мәҗлесләрдә андый спиртлы эчемлекләр кулланмыйлар. Бу әлбәттә сөендерә. Аллаһка шөкер, менә шулай безнең окружениедә да шундый дуслар, шундый туганнар күбәя. Шуңа күрә бу бар тик сөендерә генә. Үзебезнең балаларны да, кызларны да шул дини тәрбия бирергә тырышабыз. Уртанчы кызыбыз әтисенә ияреп укый. Инде намаз укый. Әйе, намаз укый. Ләкин дуаларны инде икесе дә беләләр. Бөтен намаз тукаларын беләләр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаху ла илаха илля хувал хаyyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما لا في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Гаиләдә үзегез татарча сөйләшәсезме соң? Әлбәттә, инде татар телендә сөйләшәбез. Татарча китаплар укытабыз инде. Үзебез әкиятләр сөйләп үстердек бит инде. Барыбер ата-анадан күбрәк тора. Барыбер ата-анадан тора. Әйе. Менә мин телим үземнең балаларымны, үземнең кызларымны матур итеп берничә телдә сөйләшә белүләрен телим. Бигрәк тә татар телендә сөйләшсеннәр иде алар. Әйе. Әти-әниең бәхәсләшкәндә кайсысын яклыйсың? Әтинедер. Әтине яклыйсың? Нишләп? Мин әти һәрвакыт дөресрәк дип уйлыйм. Кайсы күбрәк кычкыра? أني Кайсы күбрәк ярата? إكسدة Матурым, җимешем, кояшым, Булай дип кайсысын дәшә? икесе дә. Бер-берсенә шулай Әйе. яшәләр. Кем күбрәк яратам дип әйтә? Әтиде. Әти әйтә. Әйе. Сиңа әти-әниеңнең кайсы чагы күбрәк ошый? Алар үбешкәндә, кочаклашканда, бер-берсенә матур сүзләр әйткәндә. Ул ғорурда була белә. Ул тегене Эверест тауы кебек. Кем бит? Менә шундый недоступный диләр бит әле. Бу җитмәслектә ул. Менә шундый булуы белән җәлеп иттергәндә. Һәм әлбәттә инде чиста, пөхтә бу шулай ук минем өчен мөһим. Һәм әлбәттә үзе шибәр бит инде ул. Шуңа мин аны күргәндә гашыйк булдым. Башта бит ират барыбер күз белән ярата. Әйе, күреп менә беренче күрдә гашыйк булу дип саныйм мин. Хәрәкәтләр исәнлек алай булмаган булса да дип уйлыйм әле мин. Ләйсән кайчан гашык булды икәнсең? Белмим. Юк, гомумән яратам. Гашык микәнсең әле ул? Яратам икәнсең ул сине. Яратам икәнсең әле. Бәлкем әйтә генәдер. Менә 15 ел бергә яшәгәннән соң нәрсәләр әйтәсең килә Булатка? Булат синең өчен кем ул? Булат дигән нинди сүзләр килә? Күңелеңә. Булат минем өчен барса да инде. Ул минем дустым да. Ул минем ирем дә. Ул минем балаларымның әтисе дә. Әлбәттә инде теге яшьрәк чагында бәлки ул аңлап та бетермәгәнмендер. Мин аны бәлки бик теге яратуымны белгертеп тә белгертмәгәнмендер дә җиренә җиткермәйме. Хәзер мин аны яратам дип әйтәм. Мин аны бик хөрмәт итәм. Беренче үзгәрешне үзеңнән башларга кирәк. Үзең яхшы булсаң, яхшы мөнәсәбәттә булсаң дип әйтгәндә, ул автоматик рәвештә дә барыбер үзгәрәчәк. Моңа ышанырга кирәк. Һәм ул бит инде хатын-кыз иратның кабыргасыннан диләр ясалган. Аны бит туры әйтеп тә булмый, туры сындырасың диләр. Мин дә ышанам ул сүзгә. Син яхшы булып, син үзең үзгәрсәң, син әгәр дә нур таратып торсаң, син дөрес сүзләр сөйләсәң, ягымлы сүзләрне жәлләмәсәң дип әйтгәндә. Һәр вакыт әйтмим монда яратып торам, яратам дип әйтергә. Аны күп әйткән саен гомумән тәме дә бетергән микән? Бәлкем син аны елга бер тапкыр әйтәсеңдер ул сүзеңне. Бәлкем 5 елга бер әйтәсеңдер син аны. Белмим, һәр кемдә төрлечәдер ул. Мин акыл сатырга кемдер әйтергә теләмим. Ләкин син әйткәндә ул синең шуның хәтле матур һәм чын булырга тиеш, чын ихлас булырга тиеш. Һәм хатын-кыз сине үзенә көтәргә тиеш.
Кашында барыбер әйтер бит инде ул миңа дип. Балалык гаилә һәр вакыт бәхеттән, шатлыктан нур чәчеп тора. Барчагызга да шундый бәхет насыйп булсын дусларым. Исәнмин булыгыз. Пока-пока. Бер Кыз бала җыр чыгарган, багышлап әнисенә. Икәү бергә җырлыйк диеп, өйрәткән сеңлесенә. Кояш, кояш, мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомре телим мин әнием сиңа. Кояш гомре телим мин әнием сиңа. Бәхетле булыгыз, әниләр.